Өйлә намазының дүрт рәкәгать сөннәте. Өйлә намазының дүрт рәкәгать сөннәте, дүрт кыям, дүрт ркук, сигез сәҗдә һәм ике кагъдәдән тора. Кыям, тәкбирдән соң аягүрә тору. Ркук, бөгелү. Сәҗдә, маңгайны намазлыкка тидерү. Кагъдә, утыру. Иң элек кеше ният кылырга тиеш. Ният кылдым өйлә намазының дүрт рәкәгать сөннәтен үтәргә, халисән лилләһи тәгалә. Аннан соң кулларын күтәреп, баш бармакларының битләрен колак йомшаклары артларына тидереп, тәкбир әйтә. Аллаһу әкбәр. Аннан соң кулларын бер-берсе өстенә баглап, кендек астына куя. Шуннан соң сәнә догасы укыла. Сүбхәнәкә Аллаһуммә вә бихәмдик, вә тәбарәкә исмүк, вә тәгалә җәддүк, вә лә иләһә гайрук. Аннары Фатиха сүрәсе укыла һәм эчтән генә Әмин диелә. Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Ар-рахманир-рахим. Малики яумиддин. Иyyaka нәгъбуду вә иyyaka нәстәгыйн. Иһдинас-сиратал мустәкыйм. Сиратал ләзина ән'амтә галәйһим. Гайрил мәгъдуби галәйһим вәләд-даллин. Аннан Коръәннең бер сүрәсе яки өч кечкенә аяте, яки бер зур аять укыла. Кул йа әйюһәл кафирун, лә әгъбуду ма тәгъбудун. Вә лә әнтум габидуна ма әгъбуд, вә лә әнә габидум ма габәдтум, вә лә әнтум габидуна ма әгъбуд, ләкум динукум вәлия дин. Тәкбир әйтелә, ркүгъкә иелә һәм шул вакытта өч тапкыр ркүгъ тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбәр. Сүбхәнә раббиял азыйм. Сүбхәнә раббиял азыйм. Сүбхәнә раббиял азыйм. Ркүгътән тәсбих әйтеп каумәгә тора. Каумәдә басып торганда тәсмигъ әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә. Сәми'аллаһу лимән хәмидә, Раббәнә вә ләкәл хәмд. Тәкбир әйтеп сәҗдәгә китә. Өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбәр. Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә. Тәкбир белән тора һәм җәлсәгә утыра. Аллаһу әкбәр. Җәлсәдән тәкбир әйтеп янә сәҗдәгә китә. Аллаһу әкбәр. Икенче сәҗдәдә дә өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә. Икенче сәҗдәдән тәкбир әйтелеп, икенче рәкәгатьнең кыямына торыла. Аллаһу әкбәр. Кулларын бер-берсе өстенә баглап, кендек астына куя. Икенче рәкәгатьнең кыямында Сәнә һәм Әгузу укылмый. Фатиха сүрәсе укыла һәм эчтән генә Әмин әйтелә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн. Иһдинас сиратал мустәкыйм. Сиратал ләзина әнъамта аләйһим. Гайрил мәгъдуби аләйһим вәләд-даллин. Аннан Коръәннең бер сүрәсе яки өч кечкенә аяте, яки бер зур аять укыла. Иза җаа насруллаһи вәл-фәтх, вә раәйтән-наса ядхулуна фи диниллаһи әфваҗа, фәсәббих бихәмди раббика вәстәгъфирһ, иннәһү кана тәвваба. Тәкбир әйтелә, ркүгъкә иелә һәм шул вакытта өч тапкыр ркүгъ тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбәр. Субхана раббиял азыйм. Субхана раббиял азыйм. Субхана раббиял азыйм. Ркүгътән тәсбих әйтеп каумәгә тора. Каумәдә басып торганда тәсмигъ әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә. Сәмиаллаһу лимән хәмидә. Раббана вә ләкәл хәмд. Тәкбир әйтеп сәҗдәгә китә. Өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбәр. Субхана раббиял әгъла. Субхана раббиял әгъла. Субхана раббиял әгъла. Тәкбир белән тора һәм җәлсәгә утыра. Аллаһу әкбәр. Җәлсәдән тәкбир әйтеп янә сәҗдәгә китә. Аллаһу әкбәр. Икенче сәҗдәдә дә өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Субхана раббиял әгъла. Субхана раббиял әгъла. Субхана раббиял әгъла. Икенче сәҗдәдән соң тәкбир әйтеп кагъдәгә утыра. Аллаһу әкбәр. Кагъдәдә булганда башта тәшәһһүд укыла. Әт-тәхияту лиллаһи вәс-салавату вәт-таййибат. Әс-сәламу аләйкә әйюһән нәбийю вә рахматуллаһи вә баракатуһ. Әс-сәламу аләйна вә аля гыйбадиллаһис-салихин. Әшһәду ән ла илаһа иллаллаһу вә әшһәду әннә Мухаммадан абдуху вә расулуһ. Аннан соң тәкбир әйтелә һәм кыямга тора. Аллаһу әкбәр. Кулларын бер-берсе өстенә баглап, кендек астына куя. Өченче рәкәгатьнең кыямында шулай ук сәнә һәм әгузу укылмый. Фатиха сүрәсе укыла һәм эчтән генә әмин диелә. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн. Иһдинас сиратал мустәкыйм. Сиратал ләзина әнъамта аләйһим. Гайрил мәгъдуби аләйһим вәләд-даллин. Аннан Коръәннең бер сүрәсе яки өч кечкенә аяте, яки бер зур аять укыла. Кул әгъузу бираббил фәләк, мин шәрри ма халак, ва мин шәрри гасикин иза вакаб, ва мин шәррин наффасати фил укад, Вә мин шәрри хасидин иза хәсәд. Тәкбир әйтелә, ркүгъкә иелә һәм шул вакытта өч тапкыр ркүгъ тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбәр. Субхана раббиял азыйм. Субхана раббиял азыйм. Субхана раббиял азыйм. Ркүгътән тәсбих әйтеп каумәгә тора. Каумәдә басып торганда тәсмигъ әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә. Сәми'аллаһу лимән хәмидә. Раббана ва ләкәл хәмд. Тәкбир әйтеп сәҗдәгә китә. Өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбәр. Субхана раббиял әгъла. Субхана раббиял әгъла. Субхана раббиял әгъла. Тәкбир белән тора һәм җәлсәгә утыра. Аллаһу әкбәр. Җәлсәдән тәкбир әйтеп янә сәҗдәгә китә. Аллаһу әкбәр. Икенче сәҗдәдә дә өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Субхана раббиял әгъла. Субхана раббиял әгъла. Субхана раббиял әгъла. Сәҗдәдән соң тәкбир әйтелеп, кыямга торыла. Аллаһу әкбәр. Кулларын бер-берсе өстенә баглап, кендек астына куя. Фатиха сүрәсе укыла һәм эчтән генә әмин әйтелә. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. Ияка нa'буду ва ияка настаин. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Аннан Коръәннең бер сүрәсе яки өч кечкенә аяте яки бер зур аят укыла. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Тәкбир әйтелә, ркүгъкә иелә һәм шул вакытта өч тапкыр ркүгъ тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбәр. Субхана раббиял азыйм. Субхана раббиял азыйм. Субхана раббиял азыйм. Ркүгътән тәсбих әйтеп каумәгә тора. Каумәдә басып торганда тәсмигъ әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә. Сәми'аллаһу лимән хәмидә. Раббана ва ләкәл хәмд. Тәкбир әйтеп сәҗдәгә китә. Өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбәр. Субхана раббиял әгъла. Субхана раббиял әгъла. Субхана раббиял әгъла. Тәкбир белән тора һәм җәлсәгә утыра. Аллаһу әкбәр. Җәлсәдән тәкбир әйтеп янә сәҗдәгә китә. Аллаһу әкбәр. Икенче сәҗдәдә дә өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Субхана раббиял әгъла. Субхана раббиял әгъла. Субхана раббиял әгъла. Икенче сәҗдәдән соң тәкбир әйтеп кагдәгә утыра. Аллаһу әкбәр. Кагдәдә булганда башта тәшәһһүд, Аннары салават, соңыннан дога аятен Раббәнә укый. Әт-тәхияту лиллаһи вәс-салавату вәт-таййибат. Әс-сәламу аләйкә әййүһән-нәбиййү вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Әс-сәламу аләйнә вә алә гыйбадиллаһис-салихин. Әшһәдү ән лә илаһә илляллаһу вә әшһәдү әннә Мухәммәдән габдүһү вә рәсүлүһ. Аллаһуммә салли галә Мухәммәд вә галә али Мухәммәд, кәмә салләйтә галә Ибраһимә вә галә али Ибраһим, иннәкә хәмидум мәҗид. Аллаһуммә барик галә Мухәммәдин вә галә али Мухәммәд, кәмә барәктә галә Ибраһимә вә галә али Ибраһим, иннәкә хәмидум мәҗид. Аллаһумма раббана атина фид-дунья хәсәнә вә фил-ахирәти хәсәнә вә кина газабән-нар. Шуннан башта уң тарафка, соңыннан сул тарафка сәлам бирә һәм сәлам догасын укып, дога кыла. Әссәламү аләйкүм вә рахмәтуллаһ. Әссәламү аләйкүм вә рахмәтуллаһ. Әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ. Аллаһуммә әнтәс-сәлам вә минкәс-сәлам. Тәбарәктә йә зәл-җәлали вәл-икрам. Шулай итеп, өйлә намазының дүрт рәкәгать сөннәте тәмам була.